Бу атнада балалар рәсем ясый 17-нче республика конкурсында җиңүчеләрнең исемнәре билгеле булачак. Марттан башлап республикабызның яшь рәссамнары иҗади ярышка кушылды. Без үзебезнең чыгарылышларда әлеге проектның барышын яктыртып, күрсәтеп бардык. Исегезгә төшерәбез. Балалар рәсем ясый проектның оештыручылары Мәгариф һәм фән министрлыгы, Бердәм Россия партиясе, ЮХИДИ һәм Юл хәрәкәте иминлеге һәм безнең Татарстан дәүләт телерадио компаниясе. Экспертлар советына нәтиҗәләр ясау җиңел булмады. Теманың дәвамы киләсе язмада. 12, значит, это уже не может. Экспертлар советы әгъзалары барлык эшләрне төгәл билгеле бер критерийлар буенча бәяли. Сүрәт үзенчәлекле һәм төгәл булырга тиеш. Мәсәлән, ЮХИДИ хезмәткәрләре юл билгеләрен яки светофорларны куркынычсыз юллар темасы буенча сүрәтләүдә төгәлсезлекләр тапкан. Профессиональ рәссамнар матур картина язуда өлкәннәр нык ярдәм итсә, шунда ук әйтеп торганнар. Оцениваем работы. Балаларның эшләрен бәяләгәндә аларның карашын күрәбез. Бу безнең илне яратучылар, әлбәттә аңа битараф булмаган балалар. Без беренче чиратта ватанпәрвәрлекне үстерәбез. 100 эштән, алар безнең акциянең шәһәр һәм район этаплары җиңүчеләре. Тиз генә сайлап алып булмый. Депутат Людмила Рыбакова сабыйларның иҗади хыялларына сакланган. Работа прочувствована. Вот я смотрю вот на эту работу, которая посвящена участникам. Мин бу эшкә карап торам да, баланың борчуларын күрәм. Ни дисәң дә, ул нинди кием булырга тиешлеген белә. Мөгаен, махсус хәрби операциягә ярдәм җыеп җибәргәндә күреп калгандыр. Балалар Бөек Ватан сугышы ветераннарына зур хөрмәт белән карый. Мин патриот темасынан тыш башка эш тема. Имин юллар Россиядә педагог һәм остазлыгы, милли мәдәният һәм традицияләр елында зур кызыксыну уятты. Экспертлар советының алыштыргысыз рәисе Валентина Лепюжина беләп әйткәнчә, иң яхшыларны сайлап алу бик катлаулы эш. Хочется очень пожелать, чтобы вот те краски, которые мы видим вот в этих работах, Без бу эшләрдә күргән якты төсләрнең аларны гомер буе озата баруларын телибез. Чөнки рәсемнәр бик якты, җылы, матур. Әти-әниләргә мәхәббәт, гореф-гадәтләр белән тулыландырылган. Җиңүчеләрнең исемнәре ачыкланды, ләкин киләсе җомгага кадәр алар сер булып кала. Казанда бүләкләү тантанасында яшь рәссамнар дипломнар, бүләкләр, оештыручылар әзерләгән башка призларны алачак. Фәнис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.